Бүгін мен Ләйсән Туташ янында сезнең сорауларыгыз буенча матур иттереп яулык бәйләү усулын өйрәнергә булдык әле. Исәнмесез, кызлар? Хайырлы көннәр. Мин сезгә хәзер һәр көнне диярлек бәйләп китә торган, бәйләп чыгып торган яулык бәйләү җиңел усулларын күрсәтергә булдым. Аның өчен безгә кирәк булачак шундый труба дип атыйбыз без аны, шундый шапочка трикотаждан. Һәм кирәк булачак безгә күләмлерәк, матуррак булсын өчен труба. Ул инде трикотаж шапка була. Менә хәзер без аны китердек. Шундый Ан исемле матур кызыбызга. Муенга төшерәбез. Аннан соң безгә кирәк булачак резинка. Резинка, аның bir шарты бар. Әгәр дә сезнең йөзегез зур икән, димәк, без чәчне җыябыз өскәрәк. Менә бу баш очыннан өскәрәк җыярга кирәк булачак. Ник дигәндә, әгәр дә сезнең йөзегез зур булып, сез чәчне аскарак җыйсагыз, ул инде күренмәячәк, матур булмаячак, пропорциялар булмаячак. Әгәр дә сезнең йөзегез ваграк икән, кечерәк икән, чәчне җыярга кирәк булачак бераз генә аскарак. Менә безнең матур кызыбыз Аннаның йөзе зур, матур, субханалла, машалла. Шуңа күрә без аны өскәрәк җыябыз. Шулай итеп барып, беренче чәчне җыеп куярга кирәк булачак. Әлбәттә инде, чөнки бу безнең фундамент була, безнең киләсе адамыбызга дип әйтик инде. Менә шулай итеп матур итеп чәчне җыеп куйдык. Аннан кигезәбез менә бу мунчаларны. Булар кибеттә сатыла. Мөселман кибетләреннән алырга була шулай бит? Әйе, менә шушы мунчаларны без кигезәбез. Кигезгәннән соң, онытмагыз зинһар өчен аны таратып җибәрергә. Чөнки ул тигез ятырга тиеш. Шулай тигез иттереп, һәм дә менә без бу трубаны күтәрәбез. Менә шулай иттереп күтәрәбез. Без аны бөтен чәчләрне җыя, җылытып куя, бигрәк тә көз көне үзегез беләсез. Матур да була. Уңайлы да була. Хөрмәтле тамашачыларым, исегездә калдырыгыз. Һәм дә без шушы труба астына кертәбез мунчаланы тигез иттереп. Бу безнең әйткәнемчә инде фундамент була. Белмәгән идем. Чәчләрендә чыкмый, бик уңайлы, бик җылы, бигрәк тә көзге салкын көннәрдә, бигрәк тә кыш көне. Менә шулай иттереп безнең инде әзерлибез. Заготовка дип атыйм инде моны. Хөрмәтле безнең гүзәл затларыбыз, җәй көнендә әлбәттә без яулыкларны юқарак тукмалардан сайлаячакбыз, сайлыйбыз. Күзләрен салкын вакытта инде тукмалар безнең бераз генә тыгызрак була, җылырак була. Бу инде үзегез беләсез, матурлык кына түгел, җылылык та һәм матурлык та бергә. Шулай итеп без дәвам итәбез. Менә шушы палантин, шарфик кем ничек атый? Менә шушындый формада. Мин аны бераз генә кырыен бүклим дә, китерәм дә, һәм безнең матур труба өстенә полуфабрикат дим инде мин аны өстенә ябабыз. Кемгә ничек ошый? Әгәр дә сезнең менә бу трубалар алар төрле төсле булырга мөмкин. Ул инде сезнең үзегезнең киемегезгә карап. Мәсәлән, бер тонда икән киемегез, шул тонда сез сайлый аласыз шапкаларны. Әгәр дә инде калдырасыгыз килсә, кемгәдер менә шулай калдырып ошый бәйләү. Кемнеңдер инде тулысынча ябып бетерәс килә. Ул инде тора сезнең бары тик теләгегездән һәм дә киемегездән, нинди төс кигәнегездән. Хатын-кызлар бер тапкыр киенгәчтен 3 төстән дә күбрәкне кулланмасалар яхшырак була. Хәзер нәрсәләр аласыз? Күрсәтегез әле кулыгызда нәрсә? Менә энә алдым мин. Бу энәләрне дә кибетләрдән сатып алырга була. Энә өчен махсус җайланман бар, алан кибетләрдә алып була. Һәм хәзер без ике яктан да килгән яулыкны ике ягыннан да берсе өстенә берсен атландырдык та, энә белән менә шулай иттереп, эләктереп куйдык. Менә шулай иттереп. Менә бу безнең бик нык булды. Менә ул көне буена да шулай җөрергә мөмкин. Бер нәрсә эшләр. Бер энә дә җитәме? Бер энә дә җитә, әйе. Әгәр дә инде тукмай юқары булса, хәзер без берсен бер якка чыгарабыз. Әле бер энәне генә кададык. Берне генә кададык. Хәзер без капма каршы якка чыгардык та. Менә шулай итеп кырыйлары матур итеп калсын өчен бүкләп куябыз да. Аннары соң
инде без менә шулай баш тирәли әйләндерәбез. Хөрмәтле безнең караучыларыбыз, хатын-кызларыбыз. Монда сезнең ихтыярыгыздан гына тора, сезнең фантазиягыздан гына тора рәсеме. Ярый, менә була колак буеннан туры китереп, колак буеннан үткәреп, менә шулайрак итеп алсагыз, ул бер рәсем була. Бер рәсем. Әгәр дә инде телисез икән, менә булай да калдырырга була түгәрәкләп. Ул инде катлы-катлы менә. Әгәр дә телисез икән инде, аны арткарак җибәреп була, үзенә бер төрле рәсем була. Ансы инде сезнең фантазиягыз, ансы сезнең теләгегездән тора, сезнең ихтыярыгыз. Ә мин сезгә хәзер күрсәтәм, крест-на-крест, бер-берсенә яткан килеш итеп, сезгә эшләп күрсәтәм. Менә колак буеннан туры китерәбез. Менә шулай иттереп, таратып җибәрәбез. Бик оешып тормасын өчен, менә шулай иттереп. Менә шулай. Без хәзер аның кырыйларын җыябыз да, шулай ук энә белән эләктереп куябыз. Икенче тапкыр энә кадыйсыз. Икенче тапкыр энә кадыйбыз. Кыйрыгын инде менә без шушынарда өскә дә яшереп куя алабыз. Менә шулай иттереп, һәм эләктереп куйсагыз тагы да яхшырак, чөнки Өченче энә. шуарга мөмкин өченче энә. Менә монсы булай булды. Карагыз әле монда. Менә хәзер икенче кыйрык. Кемгә ничек уңайлы? Әгәр дә сезнең изүгез ачык икән, шул калдырган кыйрык белән шул изүне томаларга мөмкин булса бер вариант. Изүгезне томалыйсыз да, әле мин сезгә кичкенә генә бер сирен ачам, аның матур итеп, менә шулай иттереп, брошкада кадап куеп була. Ул үзенә башка төрле бер элемент, асул аксессуар булып тора. Менә шулай да була. Бу инде сезнең киемегезгә, кием төсенә, йөзегезгә ничек туры килә, ансы сайлыйсыз белән бер асул. Хөрмәтле безнең гүзәл затларыбыз, сез әлбәттә инде яулыкның төсен, киемнәрегезнең төсен сайлаганда һәрвакытта белергә тиеш. Булачаксыз үзегезнең цветотип дип атала инде. Алар барлыгы 4, яз, көз, җәй һәм кыш. Ул сезнең туган көнегез белән бәйле түгел, ул бары тик тән төсе, күз төсе, чәч төсе белән бәйле. Ул тестларны интернетта карый аласыз, таба аласыз. Без дәвам итәбез. Безнең икенче кыйрыкны без инде брошка белән ясап карадык. Тагын бер асул ул да булса, менә бу калган кыйрыгын сез җыеп, менә булай иттер аласыз өстенә. Артка җибәрә аласыз. Бер төрле. Икенче асыл була бу. Монсы икенчесе була һәм өченчесе була безнең. Мин инде мин алай күбрәк яратам дип әйтим. Һәр көнне үзем шулай ясыйм, йөрим, менә шулай ук. Теге беренче кыйрыгы кебек китерәбез дә уртага һәм ул безнең була. Шыршы кебек дип әйтим инде мин сезгә. Менә шулай рак иттерәбез дә без. Менә моны борып артка кертәбез. Кая урын бар, шунда артка кертәбез дә менә бу яулыкны, кыйрыгын калмасын өчен. Менә шулайрак иттерәбез дә. Безнең бит әле алды гына түгел, арты да матур булырга тиеш. Шуңа күрә менә бу ышкынмасын өчен кыйрыгын тагын бер энә белән эләктереп куябыз. Ул инде бары тик тукынмадан гына тора сезнең яулык үз-үзен ничек тотуы. Шуа икән, әлбәттә инде сез тагын бер энә белән дә эләктереп куя аласыз, ансы сезнең ихтыярыгыз. Әмма дә ләкин менә тагын бер асул, өченче асулыбыз шулай була. Менә безнең тагын бер асулыбыз булды. Әлбәттә инде әгәр дә сезнең декоратив элементлар кертәсегез килә икән, мәсәлән, мин сезгә күрсәтә алам. Менә бу урта бер җирне, менә шушындай энә белән дә кадап куйсагыз була. Әгәр дә сезнең әле тагын энҗе мәрҗәннәр кылак алкалы комплектыгыз бар икән, я булмаса күлмәгегез шундый икән, менә мәсәлән шушындай декоратив элементлар да кертергә була, төрле төсле, төрле башлы энәләр белән. Бу энәләрнең инде кайсы җиргә кадыйсын, ансы инде сезнең ихтыяр.
Ең жеңіл ысуларның бірсі ол да болса, егер бір жерге бәйрәмгә барырга җыйнасыз икән, янмаса эшкә барырга җыйнасыз икән, вакытыгыз юк. Ең жеңіл вариант, ең жеңіл ысул бұл да болса безнең труба, шапочка, шулай ук мунчаланы кидегез. Әйткәнемчә инде бу трубаларның төрле төсләре бар. Ансы инде сайлыйсыз үзегезнең киемегезгә карап, һәм аласыз шундый нинди булса да үзегезгә кирәкле төсле палантинмы, шарфикмы ансын үзегезгә карыйсыз инде. Һәм менә шулай итеп ябасыз. Уртадан? Әйе. Уртадан тигез иттереп. Бекләргә кирәкме? Туры китереп. Бөкләсәгез яхшырак, әйе. Чөнки артык асылынып тормасын өчен. Менә шулай итеп явып җибәрәсез дә. Әнә белән ләктереп куясыз башыгыздан. Шу төшеп китмәсен өчен һәм уртада торсын өчен. Һәм дә менә шулай итеп җибәрергә була. Бу иң жеңіл асыл. Монда бәйләргә дә кирәкми. Уйларга да кирәкми. Менә шулай итеп сез никахка, бәйрәмгә һәр вакытта да бик тиз җыенып китә аласыз. Моның койрыгын инде әлбәттә калдырасыз икән, калдыра аласыз. Шулай ук икесен дә ләктергәнсез икән, мәсәлән, бер ягын гына шулай ук брошка белән ләктереп куя аласыз. Телисез икән, декоратив ниндер элементлы энә белән ләктереп куя аласыз. Төшеп китмәскә. Менә шулай итеп бик тиз генә нинди булса да дини табынга җыенып була. Хөрмәтле тыңлаучыларым, мин бу дәресне Казан шәһәренең Мәрҗани мәчетендә алдым. Ләйсән туташ миңа да яулык бәйләп күрсәтте, килешәме миңа. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, бу дәресләрне дәвам итәргә кирәкме? Сез нинди ысуллар белән яулык бәйләргә өйрәнергә теләр идегез? Сорауларыгызны видео астына язып калдырыгыз. Минем каналга язылырга онытмагыз. Киләсе очрашуларга кадәр.